Уку йылы алар өчен иң көтелгәне үз авылларындагы өр-яңа бинага укырга йөриячәкләр. 1 сентябрь алдыннан шушындай матур бина, мәктәп ачылу белән котлыйм барыгызны да. Балалар безнең киләчәгебез һәм республикада бик күп эшләр эшләнә. Бу юнәлештә ремонтлар, яңа мәктәпләр төзү, ашау урыннарын тәртипкә салу, спорт объектлар булдыру. Әлбәттә, Лаиш районында да бу эш уңай гына бара. Әти-әниләр өстән тау төшкәндәй булды диләр. Усатның үзендә башлангыч мәктәп кенә бар, 4 еллык кына. Балалар автобус белән Столбищега йөриләр. Күбесен Казанга йөртәләр, бик уңайсыз иде. Без 1 сәгать буе Казанга барадыр, 1 сәгать буе Казаннан кайтадыр. Хәзер инде бик җайлы була инде. 5 минутта барабыз, кайтабыз. 1нче сыйныфка баручыларга мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе буенча уку кирәк-яраклары тапшырдылар. Мәктәп төзелеше Татарстан бюджетыннан финанслана 540 миллион сум. 3 катлы бина, 200 урынлык актылар залы, 250 урынга ашхана, спорт залында душ кабиналары бар, лабораториялар, балаларга ял итү бүлмәләре. Йөрергә якын, шартлар уңай, хәтта киберспорт белән дә шөгыльләнеп булачак. Очень много детей. Сер түгел, хәзер күп балалар уен дөньясында әти-әниләр күзәтеп тә бетерә алмый. Монда тренерлар, укытучылар күзәтү астында шөгыльләнәчәк. Мәктәп 500 балага исәпләнгән, бүгенгә 20 сыйныф 450 бала тупланган инде. Кабинетлар, интерактив такталар, заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән. Лицейда инженерлык юнәлешенә өстенлек бирәчәкләр. Йөгерү юллары, футбол кыры, баскетбол, волейбол өчен универсаль мәйданнар, тренажерлар, шушында ук ГТО нормаларын тапшырып булачак. 50 раз абзал. Усат җирлегендә бүген 5 меңнән артык кеше яши, лицей 2 сменада эшләүче Столбище урта мәктәбендә бушатачак. Без уйлыйбыз инде киләсе елга шушы матур мәктәптә оештырырга 2 смена һәм 900 я булмаса 1000 бала укырлык иттереп мәктәпне оештырырга. Чөнки әле икенче мәктәп ул бүген үк кирәк инде. Ул мәктәп безнең планга кертелгән. Менә шушы матур мәктәпнең кырыенда полилингвальный школа 2023 елга. Президент Столбищедагы яңа заводта да булды. Монда металл эшләнмәләр, сэндвич панельләр, зур капкалар, модуль биналар җитештереләчәк. Завод төбәкнең бу төр продукциягә ихтыяҗын тулысынча каплаячак. 300-гә якын кешегә яңа эш урыны булачак. Рөстәм Миңнеханов шушында ук авыл җирлеге башлыклары белән дә очрашты. Терлек азыгы белән тәэмин итү, мал-туар санын арттыру сорауларына тукталдылар. Лаиш фермерларының өстенлеге Казанга якын булу, продукция сатар өчен базар зур. Мирәтәк авылыннан бер фермер юл булмаудан зарланды. 100 баш терлекләре бар, юл мәсьәләсе эшне катлауландыра. Будем помогать, потому что мы заинтересованы, чтобы не только крупные, а наоборот более устойчивые небольшие хозяйства. Эш урыннары һәм эшләргә теләк булу, яшәү өчен инфраструктура, булар җирлек үсешенең нигезе. Лаишта бу юнәлештә эш тукталмаячак. Лаиш районыннан Гөлнас Сәйфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы.